Һаумыгыз, мөхтәрәм милләттәштәр, Башкортстан мөхтәрияте тарихы турында һөйләшүде дәвам итәбез. Республика тарихында 17 елның декабрында өткән дөйем башкорт корылтайы мөһим урын алып тора. Ырымбур калаһында мәшһүр Караван-Һарай бинаһында узган олы йыйын автономия өчен көрәштең эшенә йомгак яһай. Корылтайда 223 кеше катнаша. Унда башкорттар гына түгел, мари, сыуаш, урыс, татар халыктарынан да делегаттар була. Йыйын декабрдың 8-нән 20-һенә тиклем 2 атна буе кызыу эш эшләй. Һәр көн, һәр ултырышта мөһим карарлар кабул ителә. Башкортстан автономияһының сиктәрен билдәләү, уның эске идараһы, ер, иктисад, финанс мәсьәләләре. Олы йыйын автономияны тормышка ашыру эше еңел булмаячагын яхшы аңлай. Шуга ла уны 2 этапта гамәлгә куерга планлаштыра. Тәүдә Ырымбур, Пермь губернаһындагы башкорт ерләрендә, ягъни хәзерге көньяк, көнсыгыш Башкортстанда мөхтәрият идараһын төзергә. Һуңынан 18 елда автономияны Өфө, Һамар губернаһындагы, ягъни бүгенге көнбайыш, төньяк-көнбайыш Башкортстан ерләрендә буйымга ашырырга уйлайдар. Зәки Вәлиди ошо планга ярашлы Бәләкәй Башкортстан һәм Олы Башкортстандың карталарын эшләй. Йыйында Башкортстан автономияһының югары власть органы кесе корылтай һайлана. Уның составына абруйлы 22 кеше раслана. Шулар араһында Зәки Вәлиди, Шәриф Манатов, Ризаетдин Фәхриддинов, Сәгыйд Мәрәсев, Харис Йомағолов, Илдархан Мутин, Юныс Бикбов һәм башкалар раслана. Кесе корылтай үз сиратында беренче Башкортстан хөкүмәтен булдыра. Уның рәисе итеп югары белемле, тәҗрибәле юрист Юныс Юлбарыс улы Бикбов һайлана. Бынан тыш Шәйхзада Бабич янында тупланган яшьтәр Тулкын исемле башкорт яшьләренең оешмаһын төзей. Корылтайдың һуңгы көнендә, ягъни 20 декабрда делегаттар Башкортстан автономияһын бер тавыштан раслай. Ошай канлы Башкортстанда университет, музей асырга карар итәләр. Шулай ук яшьтәрне сит ил һәм Рәсәй югары уку йортларына ебәрү өчен 20 стипендия булдыру карала. Буның өчен милли фонд төзергә карар ителә. Киләсәктә Башкортстан мөхтәрияте көнен тантаналы үткәрергә, байрамды уразага әйтенән һуң Орск өязенең төньягында Күгиҙел елгаһы буенда үткәрергә тейелә корылтай карарларында. Автономия бер тавыштан расланғас, делегаттар алдына Шәйхзада Бабич сыга. Башкортстан гамын үҙ иңенә һалган ил азаматтары алдында ул халкым өсөн шиғырын һөйләй. Ап-ак алтын йырҙарымды йырламайым данлык өсөн. Йырлайым алтын илем өсөн, үҙ тыуған халҡым өсөн. Саф көмөштәй йырҙарымды йырламайым алтын өсөн. Йырлайым тик саф көмөштәй, саф йөрәк халҡым өсөн.